Аралармысыз, Туганайлар культура карты газетасы Татарстанда гына түгел, Россия буенча сибилеп яшәүче керәшеннәр өчен бастырылучы бердән-бер газета. Әйтегез әле, август ае санына күзәтү ясый. Кукмара районының Пчеловод авылында умартачылар бармы? Җәйнең иң татлы һәм мул чорында әлеге сорауга ачыклык кертергә булдык. Пчеловод авылыннан Владимир Захаров умартачылык шөгыле турында сөйләде. Керәшен балалары өчен оештырылган Айбагыр этнолагере быел 9-нчы тапкыр үз ишекләрен ачты. Мамадыш районының Кама лагере базасында 60лап бала керәшен культурасы, гореф-гадәтләре, җыелулары турында үз белемнәрен арттыралар. Балаларның күңелле еллары турында безнең газетабызга язылды. Тиздән яңа уку елы. Узган уку елы дистанцион укулар белән истә калган иде. Быел укулар ничек булыр? Мәктәпләр яңа уку елына әзерме? Әлеге сорау белән республикадан керәшен авылларындагы мәктәпләргә мөрәҗәгать иттек. Күп балалы әниләр белән сөйләштек. Тасырның 100 еллыгы уңаеннан Гасыр җизе рубрикасында 1960 елда төшерелгән фото бастырылды. Әлеге фотода Мамадыш районының Кылыччы авылында кунак төшерү мизгеле. Җәй туйлар өчен иң кулай вакыт. Күптән түгел генә керәшен гаиләләре барлыкка килде. Шунысы куанычлы, яшьләр туйларын керәшен җылылары белән үреп баралар. Пандемия вакытында туй үткәрү үзенчәлекләре һәм керәшеннәрнең туй җылылары турында бар балдаклар һәм битлекләр дигән язмада укый аласыз. Август ае Спас бәйрәмнәре ае. 14 август бал спасы, 19 август алма спасы, 29 августта чикләвек спасы була. Спас бәйрәмнәренең тарихы, җылылары турында белемлек рубрикасында укып белә аласыз. Шулай ук безнең газетада файдалы киңәшләр дә укый аласыз. Шулай ук Түбән Кама шәһәреннән Ольга Альманова белән Теләче районының Кулбагыш авылының Валентина Воробьеваның тәрбия якташлары белән дә таныша аласыз. Туганайларның әлеге саны һәрберегезгә дә ошар дип ышанып калабыз.